Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада. Автомобиль юллары буенда 3 миллион квадрат метр чамасы үлән, паркларда һәм скверларда 1 миллионга якын. Мондый планнар белән шәһәр автомобиль юллары идарәсе башлыгы уртаклашты. Әлмәткә грек-рим көрәше буенча турнирга 20 төбәктән 200дән артык спортчы килде. Әлеге ярышлар спортчыларны инде 30-нчы тапкыр җыя. Берсен төзәткәндә икенчесен ваталар. Тынычлык урамындагы 13-нче йортта яшәүчеләр безнең ишек алды программасы буенча фикерләре белән уртаклаштылар. Автомобиль юллары буенда 3 миллион квадрат метр чамасы үлән, паркларда һәм скверларда 1 миллионга якын. Шундый эш планнары турында шәһәр автомобиль юллары идарәсе башлыгы сөйләде. Үләнне чабу өчен эшчеләрне оешмага башка шәһәрләрдән ялларга туры килә. Шул ук вакытта әлмәтлеләр ял итү урыннарының кайберләренең торышына зарланалар. Безнең төшерү төркеме газоннарның кайчан тәртипкә китерәчәкләрен ачыклады. Мәгариф бульвары шактый популяр урын һәм биредә йөрергә яратучылар һәр вакыт күп. Әмма җаваплы затларның куллары һәм газон чапкычлар әлегә бу җирләргә барып җитмәгән. Урыны белән үлән эскәмияләрдән биегрәк. Везде трава, одуванчики сейчас везде распушились. Бөтен җирдә үлән, монда тузганаклар кабарган. Әлбәттә бу аллергия белән интегүчеләргә аеруча комачаулый. Не очень. У нас во дворе... Безнең ишек алдында билгә кадәр үлән. Шулай булгач, үзегез күрәсез бит инде. Монда чабырга кирәк иде. Вакытында печән чабу проблемасының үз сәбәбе бар, диде шәһәр автомобиль юллары идарәсе башлыгы Рафис Сафиуллин. Людей набираем в данный момент с Новосибирска. Кешеләрне вакытлыча Новосибирскидан, Бөгелмәдән, Казаннан җыябыз. Кызганычка каршы хезмәт хакы лаеклы дип санасам да, җирле халыкны җәлеп итеп булмый. Бу көннәрдә көчле бригада тупладык. Мин 1 июньгә кадәр шәһәрне тәртипкә китерербез дип уйлыйм. Үткән еллар тәҗрибәсе буенча шәһәрне без 5 тапкыр чабып чыктык. Кайбер халык эшләгән эшне күрә һәм хәтта шәһәрне тагы да күбрәк яшелләндерергә тәкъдим итә. Ну так-то вроде бы начали, да? хорошо. Газоннарны чаба башлаганнар кебек, зоналар һәр вакыт тиешле хәлдә, ә булай агачларны күбрәк утыртасы килә. Кызганычка каршы бик күп корганнар. Очередность определяется... Чират интенсивлык төп юнәлешләр буенча билгеләнә. Анда күбрәк бригадалар куярга мөмкин. Шевченко, Ленин, Совет, Бигәш, Герцен, геофизик урамнары. Төп бригадаларны шунда куябыз, вакларын аркылы урамнарга. Бүген Комсомольск, Саулык паркларында һәм Ленин урамында үлән чабылган. Җаваплы хезмәтләр шәһәрне 1 июньгә кадәр тәртипкә китерергә планлаштыралар. Әлмәткә грек-рим көрәше буенча турнирга 20 төбәктән 200дән артык спортчы килде. Әлеге ярышлар спортчыларны инде 30-нчы тапкыр җыя һәм әлбәттә көрәшчеләр һәр вакыт җиңү артыннан гына киләләр. Көрәш вакытында келәмдә куркуга һәм хәлсезлеккә урын юк. Бөтен илдән көрәшчеләр Әлмәткә ел сайын осталыкларын күрсәтер өчен киләләр. Артем Ковчижин Екатеринбургтан. Ул бу спорт төрендә инде 15 елдан артык һәм спортчының инде меңләгән җиңүләре бар. Эти соревнования, 2 победы. Бу ярышларда 2 җиңү. Менә хәзер сезнең малайны җиңдем. Минемчә, бу иң иратлар спорты. Анда кызлар юк. Бер нәрсәдә игътибарны читкә юнәлтми. Иң мөһиме әзерләнергә. У меня было 4 победы. Минем 4 җиңүем булды бүген. Иртәгә 5-нчесе булачак. Иң мөһиме көндәшләремә һәм дусларыма имгәнмәгез дип әйтәсем килә. Ә булай бу иратлар спорты холыкны формалаштыра. Аңлы яшьтән батырлык өйрәтергә кирәк. Заур Курбан Исмаилов спортта балачактан ук келәмгә җиңү өчен генә чыкты. Көрәшче Свердловск өлкәсеннән килгән. Моны тренерлары да раслый. Айрат Вадигуллин грек-рим көрәше белән 20 ел элек мавыга башлаган. Шуннан соң аны түгәрәккә абыйсы алып килә. Ә бүген матларда инде аның тәрбияләнүчеләре. Остаз аларның уңышка ирешә алуларына ышана. Психологически и морально кричим, готовы сами выйти.
Психологик һәм мораль яктан да кычкырабыз, кай вакыт үзебездә келәмгә чыгарга әзер. 7 яшьтән көрәшкә киләләр, беренчедән дисциплинаны, чыдамлылык көчен үстерә, ә алар ират өчен киләчәктә кирәк булачак. Грек-Рим көрәше буенча турнирны Нефть башкаласы 30-нчы тапкыр кабул итте. Анда илнең 20 төбәгеннән 257 көрәшче катнашты. Берсен төзәткәндә икенчесен ваталар. Тынычлык урамындагы 13-нче йортта яшәүчеләр безнең ишегалды программасы буенча фикерләре белән уртаклаштылар. Ремонт барышында болай да начар хәлдә булган кыю зыян күргән. Аю хезмәте өчен кем җаваплы һәм канализациядагы тыгылулар белән ничек көрәшергә? Әлмәт халкы өчен мәңгелек проблема канализация һәм әгәр дә ул шәһәр халкының шүп унитазны шүп чиләге урынына кулланулары аркасында еш тулып тулса, тынычлык урамындагы 13-нче йортта тыгылуның сәбәбе вак таш булды. Эшчеләр тротуарны ремонтлаганда кыюны да күмгәннәр. Колодец он нам крышку сдвинул капитально. Вот. Соңрак ачыкланганча эшләр безнең ишегалды программасы буенча алып барыла. Коммуналь хезмәтләр ташларны шунда ук чыгаруга карамастан, бер өлеше эштә калган. Мондый ремонтның башта җитешсезлекләрен кем төзәтер дигән сорауга проект җитәкчесе җавап бирде. Эшләр тамамланганнан соң төзелеш зонасына эләккән барлык кыюлар чистартылачак һәм нормаль хәлгә китереләчәк. Әмма халыкның проектка да сораулары калды. Шулай итеп Елена Динмөхәметова халыкның ишегалдын төзекләндерү буенча барлык теләкләрен дә исәпкә алмаганнар дип белдерә. На собрании обсуждали, мы просили мусорку оставить на месте. Җыелышта фикер алыштык, без чүплекне урынында калдырырга аңа тимәскә сорадык. Хәзер аны йорт почмагына, кибет янында куярга телиләр. Юлны бераз киңәйтергә иде, машиналар өчен урын булсын өчен. Факт буенча бер нәрсә дә өстәмәгәннәр. Ачыкланганча бу карарның нигезләмәсе бер, каты көн күреш калдыкларын балалар бакчасы янында урнаштырырга ярамый. Баш инженер проектлаучы билгеләп үткәнчә, шуп майданчыгын күчерү карары халык белән бергә кабул ителгән. Барлык проект карарлары очрашуларда күтәрелде. Эшләр торак милекчеләре белән килештерелгән, расланган, төзекләндерү схемасы буенча алып барыла. Бәхетсез кыюга килгәндә исә ул игътибар үзәгенә беренче тапкыр гына эләкми. Монда чүп-чар һәм канализация исә гадәти хәл. Здесь живу 6 лет уже в этом доме. Бу йортта мин 6 ел яшим инде. 3 ел дәвамында бу ис. Җәй көне, кышын, көзен, ел әйләнәсе. Водоканал чакырабыз, киләләр, чистарталар. 2 көн үтми тагын сасы ис. Кайбер кешеләрнең юыну бүлмәсендә су кире килә. Фатирларда дымлылык. Әлеге проблемаларны хәл итү максатында без водоканал белгечләре белән элемтәгә кердек. Аларның җавабы эчке системалар һәм башкалар. Алсу идарәче компаниясына карый. ЮВТ-24 идарәче компаниягә дә мөрәҗәгать итте, әмма җавап ала алмады. Автомобиль йөртүчесе бер баланы бәрдергән. Авария Заслонов урамы 5-нче йорт ишек алдында була. Беренче версия буенча Kia Spectre йөртүчесе хәрәкәтнең куркынычсыз тизлеген тәэмин итмәгән. 7 яшьлек кыз көтмәгәндә машина артыннан йөгереп чыккан. Нәтиҗәдә балага уң бот сөягенең ябык сыну диагнозы куела. Дәүләт автоинспекциясе юлда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү турында искә төшерә. Гуманитар йөкнең 5-нче партиясе Әлмәт волонтерлар штабыннан Курск өлкәсенә озатылды. Оештыручылар 3 ел дәвам итүче махсус хәрби операция вакытында аларның штабында үз традицияләре һәм хәтта зур булмаган музейлары да барлыкка килү турында сөйләделәр. Так называем это мини-наш музей. Без моны үзебезнең мини-музей дип атыйбыз. Иң мөһиме безнең музейда ябышучан дивар бар. Бу шевроннар өчен сугышчылар килгәндә без алардан шеврон сорыйбыз. Тик без бүләк итсеннәр өчен түгел, ә махсус хәрби операция тамамлангач, алар җиңү белән кайтып, штабка килсеннәр һәм үзләренең шевроннарын кире алсыннар өчен сорыйбыз. Бу зур булмаган күргәзмә махсус операция сугышчысы алып килгән снаряд кыйпылчыгы белән башланып китте. Хәзер үзебезнекеләр өчен волонтерлар штабы музеенда һәр гуманитар йөккә керә торган үрнәкләр җыелган. Бу экспозициядә хатыннары үз ирләре өчен иҗат иткән шигырьләр дә бар. Бүген штаб янә мөһим бурычын үти. Яңа гуманитар йөк Курск өлкәсенә китәчәк.
Төзүчеләр проспектындагы 74-нче йортта 8 миләш үсентесе барлыкка килде. Тагын 5 нарат утырту планлаштырыла. Булар барысы да экологик 2 айлык кыссаларында. Апрель башыннан бирле Әлмәт районында 15 меңнән артык агач утыртылды. Бу коммуналь хезмәтләр тарафыннан шәһәребезне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча масштаблы эшнең бер өлеше. Болытлар гына биегрәк. Әлмәттән махсус хәрби операциядә катнашучы Эльбруска менәргә әзерләнә. Артем Ванюков Россиянең һәм Европаның иң биек тавын буйсындырырга җыена. Әзерлек 21 май көнне башлана. 6 көн климатка яраклашканнан соң Артем тау башына менәргә рөхсәт алды. Менү 27 майдан 28 майга каршы төндә узачак. Я нахожусь на высоте 400. Мин 4100 биеклектә торам. Минем артта Эльбрус. Без тауга менәргә әзерләнәбез. Бүген төнлә чыгарга. Әлмәткә зур сәлам әйтәм. Ярдәмегез өчен рәхмәт. Уңышлар теләгез. Һава бик әйбәт. Баш әйләндерә торган саф тау һавасы. Артем үзе исә махсус операциядә катнашучы гына түгел, ул шулай ук актив җәмәгать эшлеклесе дә. Сугышчы батырлар программасында катнаша һәм 5нче чакырылышның Әлмәт советына депутатлыкка кандидат булып тора. Әлмәт драма театры артындагы фонтан 1 июньдә ачыла. Дөресе бер генә көнгә. Хәзер ул реконструкциядә. Свет сервис директоры яңартулар турында сөйләде һәм якындагы айларга эш фронтын билгеләде. Рәшәткәләрне һәм плитәләрне махсус җиһазлар ярдәмендә юалар. Драмтеатр артында урнашкан музыкаль фонтанны реконструкцияләү эшләре дәвам итә. Бүгенгә фонтан кассасын ремонтлау һәм плитәләрне алыштыру төгәлләнде. Свет сервис башлыгы алдагы эшләрнең планнары турында сөйләде. По электрике меняем 109 насосов, плюс часть Электрика буенча 109 насос һәм светодиодлы элементларның бер өлеше кабельле продукция үзгәрә. Монда ук подвал бинасы, анда бездә барлык җиһазлар да итальян программасы продукты урнаштырылган һәм эксплуатациялау срогы 10 ел. Камилләштерергә кирәк. Җиһазларны 2 этапка алыштырачаклар. Беренчесе 2 июньдә башланачак. Ул вакытта фонтанны бер атнага сүндерәчәкләр. Аннары августта тагын 7 көнгә. Реконструкция эшләренә карамастан 1 июньдә балаларны яклау көнендә фонтан әлмәтлеләрне сөендерәчәк. Аннан соң аны ремонтны дәвам итү өчен яңадан сүндерәчәкләр. Эшләрне нефтчылар көненә тамамларга планлаштыралар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.